Varıslar. Әйтеме яклый дип, яклый шулар бер яклый үзенең. Yok, karlar bilen sayık üçünü gün aldı. Sen şehirler, onlar köşkülәр. Varıslar, şu patitkanda birekteyinde Hafif, Hanif, Okutlular oldu. Bazı seriyanın 5 koyulup durdu. Masal yoldaydı. Onlarda da üzerine de bunları yübürküne takıldı. Главное щупальчик. Var olsa da okutlayıp hafiz bulup çıktı. Молодец, Хамиза. Это надо уметь тему. Kıymetli üşülerden. Җиңүчеләрдән гайнетин, конечно, җиңүчеләр. Молодец. Гайнетин бишле, Фәридкә дүртле. Oha! Ha, fotometrik. Yok, түбәтәкә икенче ул. Командалар соревноваться иткәндә, конечно, Сәрия. Вот. Шор белән Хәнифкә 5, Фәридкә 3, Хафизга 5, Гайнетингә 5. Менә кайтырсың әле, тик 3 минут. Кайтмыйм тибәсен. Тик 3. Син дә балырсың әле тин. Шор белән Сәрия 4, Тәнзилә 5. Тагын нәрсә тәйин? Яхшы бердән. Бүтән яклап молодец. Югал кала торганнар түгел, мөхәйм. Соревнования буенча ирләр 3 ответка бирелмәделәр. Кызлар 4 агышма. Гайнетдин зөр 5-гә, Хәсидә белән икесенә дә 5-гә. Молодцы. Әйе, Бу